Менә апа сезгә тәмле булсын. Тышкы ашка бүген пулау, шәйгә кыймак һәм тәмтемнар яшел үзәндә мохтаҗларны кайнар ризык белән тәэмин итү пунктына 50 кешелек ризык китергәннәр. Фәридә Кәбировага 72 яшь, берничә ел ялгызы яши. Ризыкны үзенә пешерү инде кыен. Картайгачны ул бит рәхәт әйберләр түгел. Менә пешергәнне килеп рәхмәт йөзеннән ашап китеп бик зур рәхмәт аларга. Ходай Тәгалә исәнлек саулыклар бирсен. Лайыклы ялда булган Харис Саттаров ярдәмне кабул итеп кенә калмый, аны үзе дә күрсәтә. Үзәккә барырга мөмкинлеге булмаган кешеләргә тышкы ашны өйләренә тарата. Менә безгә булышалар бит инде. Менә мин дә тырышам инде әбиләргә, бабайларга булышырга. Яшел үзәндә мохтаҗларны бушлай ашату өчен бу икенче шундый үзәк. Якшәмбедән тыш көн саен көндезге 11-дән сәгать 1-гә кадәр эшлиләр. 100-гә якын кешене кабул итә алалар. Бик мөһим, моны әйтеп бетереп кенә була торган түгел. Мондый нене оештыруны мин әле беренче мәртәбә күрәм, беренче мәртәбә ишетәм. Бик зур рәхмәт. Беренче шундый ярдәм үзәге 5 ел элек Казанда ачылган булган кеше приюты проекты өлкәннәргә, күп балалы гаиләләргә торырга урыннары булмаганнарга булыша. Кешегә ярдәм итүдә зур, бәләкәй эшләр булмый, барысы да мөһим. Иң мөһиме һәр кеше төрле тормыш вакыйгалары аркылы яки бүтән сәбәпләр аркылы ниндидер авырлык ситуацияда калган икән авыррак, анарга ярдәм килергә тиеш. Бүген республикада шундый 18 пункт бар. Эшмәкәрләр һәм хәйриячеләр ярдәме белән көн саен 2000-дән артык мохтаҗны кайнар ризык белән тәэмин итәләр. Безнең бу проект инде Татарстан рамкасыннан чыгып бара. Безнең примердан Татарстанның примерына карап, башка регионнар да шушы пунктны ача башладылар. Безнең һәрбер пунктта 100-дән башлап 100-дән артык кеше кайнар ризык ала. Бөтен республика буенча бүген көндә 2000-дән артык. Һәм без инде үзебезнең шушы куйган максатыбызга 10 000 порцияга әкрен генә якынаябыз. Тиздән яңа пунктларны Әлмәттә һәм Казанда ачарга ниятлиләр. Олия Сабирова, Наил Абдуллин, Яңа Гасыр каналы.